Полиция кыш бабайы акциясының давамы хукук сакчылары 67-нче мәктәптә хәйрия акциясы үткәрде. 3 балалы гаиләгә ярдәм КамАЗ Комбетовлар гаиләсенә 100 мең сумлык сертификат бүләк итте. Югалган солдатлар изеннән чолының эзләү отряды яна экспедицияга кузгалды. Вот это что это такое? Для ног. Массаж для ног, смотрите, да? Правильно. Полиция кыш бабайы акциясының давамы бүген хукук сакчылары 67-нче коррекция мәктәбенә килде. Алар иганәчеләр ярдәме белән балаларга бүләкләр тапшырды. Бирдә барлыгы 200-гә якын бала укый. Аларның 100дән артыгы инвалид. Уку 9-нчы класска кадәр дәвам итә. Балык булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары ел саен полиция кыш бабайы акциясында оештыра. Яңа ел алдыннан мохтаҗ балаларны котлыйлар. Хукук сакчылары әйтүенчә, мондый чаралар ел дәвамында булырга тиеш. Традиционно мы 1 сентября приходим в 67-й СКОШ и радуем детей, приносим подарки с помощью наших спонсоров. Сегодня тоже мы поздравили, хотя опозданием, Днем знания, пожелали удачи в учебе. КамАЗ 3 игезәк кызлары туган гаиләгә балалар кибетеннән товарлар алу өчен 100 мең сумлык сертификат бүләк итте. 1 июньдә Комбетовлар гаиләсендә күптән көтелгән 3 кыз Ралия, Камилә һәм Мәликә дөньяга килә. Айдар Комбетов КамАЗның профилактория санаториенда массаж остасы булып эшли. Соңгы тапкыр КамАЗ оешмасы хезмәткәрләр гаиләсендә 3 игезәк туу очрагы 25 ел элек теркәлгән. Оешма җитәкчелеге мондый гаиләләрнең чыгымнары зур, шуңа да ярдәм кирәк дип саный. Вот это счастье у них произошло. Конечно, 3 ребенка – это огромный труд. Огромный. Ну, задача нашей компании – помочь этой семье, чтобы у них все было проще и легче. Чтобы вот это будет и материальная помощь, ну и обсудим потом, что можно еще для них сделать. Обязательно поможем во всем, что нужно. Акча көп керек енді. Ипотека төлейбіз 34 мін қар айы ішті. Квартплата 3600 төлейбізінде. Ну, қыштайында анда көбірек болай шакенде. Қар атнайында 10 мін ақша кетті ашарға ғына. Памперсларға, гигиенический әйберлерге алны шүтламыз енді. Беренче автомобиль юлында бодай аркасында зур бөке хасил булды. Авария кичә сәгать 3ләр тирәсендә беренче автомобиль юлында булды. Бодай ташучы КамАЗ машинасы борылырга җыенган йөк машинасына килеп бәрелә. Аларга Toyota шитил машинасы да өстәлә. Әлеге хәрәкәт нәтиҗәсендә беренче юлда Яңа шәһәргә таба хәрәкәт 2 сәгатькә туктап торды. Озын бөке хасил булды. 500 литрга якын ягулык юлга акты. Коткаручылар коелган бодайны җыюга күп вакыт сарыф итте. Бәхеткә имгәнүчеләр һәм вафат булучылар юк. Республикада төп бурыч эшмәкәрләр өчен уңай мөхит тудыру. Бу хакта президент Казанда узган киләчәккә караш форумында белдерде. Икътисадны алга җибәрүнең төп юнәлешләре 20-30 стратегиясында билгеләнгән. Республика инвестициялар күләме, авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү, сәнәгать һәм төзелеш өлкәсе үсеше буенча ил күләмендә алдынгы рәтләрдә. Татарстан икътисадын формалаштыруда чалы да зур роль уйный. Шәһәргә алдынгы үстерелешле территория статусын бирү зур күләмдә инвестициялар җәлеп итәргә мөмкинлек бирә. Мы заинтересованы в резидентах ТОСР, так как программа она новая, интересная и дает дополнительный экономический стимул для нашего города. ТОСР создан с целью диверсификации экономики, значит, то есть ухода от зависимости. Значит, поэтому мы работаем абсолютно со всеми проектами, главное соответствовать тем критериям, которые есть. То есть это 50 миллионов рублей инвестиций, значит, за 5 лет, за 10 лет и создание 30 рабочих мест. Бүгенге алдынгы үстерелешле территория 5 резидент җәлеп иткән инде. Бу көннәрдә эшмәкәрләрдән тагын 2 гариза кабул ителде. 7 проект документлар рәсмиләштерү этабында алдынгы үстерелешле территориягә кергән оешмалар хәзер инвестициялар җәлеп итү буенча хисап әзерли. Беренче елда инвестициялар күләме 5 миллион сумнан да ким булмаска тиеш. Россиядә бердән-бер хоккей кәшәкәләре җитештерүче Заряд заводы юкка гына Чаллы шәһәрендә ачылмады. Бирдә салым түләү буенча да ташламалар каралган. Шәһәр һәм республика җитәкчелеге һәр вакыт ярдәм итә диләр. Завод ачылганга 1 ай вакытта үтмәде, оешмага юл ясаганнар. Возможно, для города Набережные Челны проект со спортивной точки зрения очень значимый. Поэтому постоянно чувствуем их внимание, поддержку. Дорогу сделали как для резидентов территории опережающего развития. И именно их поддержка позволяет нам
предпринимателям, нашим производственникам чувствовать себя комфортно в Республике Татарстан в целом. Бүген оешмада 100-ге якын шәһәрдәшебез эшли, хезмәт хаклары яхшы ди завод җитәкчесе. Икътисади тотрыксыз вакытта бу чаралар эшсезлекне киметергә ярдәм итә. Хәзер Чаллыда тор резидентлары өчен кадрлар әзерләү юнәлешендә эшлиләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген шәһәрдә социаль юнәлешле акча эшләүгә корылмаган оешмалар очрашты. Чаллыда мондый оешмалар саны 400-дән артык, әмма аларның 127-се генә актив эшчәнлек алып бара. Түгәрәк өстәл барышында оешма вәкилләре үз тәҗрибәсе белән уртаклашты, киләчәккә планнар билгеләде. Бүген бу оешмалар берләшергә тели, бу башкарма комитет белән араларны җайга салырга да ярдәм итәчәк. Берләшү халык ышанычын яуларга да булышачак. Мисал өчен, алкогольдән дәвалау белән шөгыльләнүче оешманы кайберәүләр секта дип бутай. Люди перестанут думать, что мы их забираем в некое рабство, потому что мы это не делаем абсолютно. Центр у нас добровольный, существует на наши средства, которые мы как бы зарабатываем, да, ведя какой-то определенный бизнес. Берләшкән коммерцияле булмаган оешмаларга ресурслар алуда җиңеләерергә тиеш. Бүген күпчелек проектларны үз акчаларына һәм хәйриячеләр ярдәме белән башкаралар. Төрле бәйгеләрдә катнашып грантлар алучылар да бар. Яман төшеш белән көрәшүче оешма сәламәт кешеләрдә онкологик авыруларны булдырмау өстендә эш алып бара. Алар белән ешрак очрашу өчен түгәрәк өстәлләр оештырырга кирәк. Шуңа башкарма комитет ярдәменә өметләнәләр. Наша организация выиграла 2 гранта кабминовских на реализацию, то есть на проведение школ пациентов, на реализацию вот этого проведения на оплату лекторам. И второй у нас грант идет на обеспечение деятельности Центра социально-психологической поддержки людей с онкологическими заболеваниями. Чаллы республикада коммерциялы булмаган оешмаларга биналар бирүне норматив документлар белән рәсмиләштергән бердән-бер шәһәр. Нәкъ шуның нәтиҗәсендә берничә балалар үзәге барлыкка килде. Дөрес, кайберләре төзекләндерү этабында. Из тех, кто уже получал такую поддержку, это у нас общественная организация «Рак победим», Центр лечебной педагогики «Чудо дети», это фонд «Счастливое детство», это частные образовательные учреждения «Юниор Парк» и так далее. Коммерциялы булмаган оешмалар төрле юнәлешләрдә эш алып бара. Алар мәдәният, спорт, сәламәтлек саклау һәм башка өлкәләрдә эшли. Алар җитәкчеләр өчен дә ярдәмче булып тора. Берләшү нәтиҗәсендә төрле структуралар белән элемтәләр тагын да ныгыр, халыкка күрсәтелә торган хезмәт сыйфаты яхшырыр дип ышана җәмәгать оешмалары вәкилләре. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мобиль кабул итү пунктлары районнардан янәдән Чаллыга әйләнеп кайтты. Бүген наказлар Сидоровка бистәсендә кабул ителде. Пенсионер Лилия Салахова балалар куркынычсызлыгы өчен борчыла. Юл чатына зебра кирәк ди. Урамга зебра гына куйсыннар ана, пересечениега и все. Бүтән нәрсә берәйбер юк, наверняка эшләрләр, потому что ул күптән сорала инде. Пунктлар бер көндә кимендә 20 кешене кабул итә. Республика районнарында яшәүчеләрне таушалган мәктәпләр, су үткәрү проблемасы, юлларның төзексезлеге борчый. Шәһәрдәшләр еш торак коммуналь хуҗалыгына кагылышлы сораулар белән мөрәҗәгать итә. Если на сегодняшний день смотреть, то в республике собрано более 2500 уже наказов. Мы объехали 274 населенных пункта. Из них, города крупного значения тоже, соответственно. Чаллыда мобиль кабул итү пунктлары 16 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Бүген наказларны Сидоровка бистәсендә 3 урында кабул итәләр. Айгөл Юнусова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Котыргы кагаз комбинаты гадәти булмаган матбугат конференциясе оештырды. Очрашу сугыш даны музеенда узды. Бу юкка гына түгел, Сергей Титов исемендәге разведка отряды чираттагы экспедициягә чыга. Алар алдагы 3 атна дәвамында хәбәрсез югалган солдатлар эзләре буенча йөрәячәк. Отряд Котыргы кагаз комбинаты ярдәме белән 5 ел элек оешты. Хәзер эзләнүләрдә предприятиесе хезмәткәрләре дә катнаша. После того, как Сергей Павлович ушел из жизни, значит, с разрешения его супруги, с разрешения коллектива, отряд поисковой, он взял имя Сергея Павловича Титова, поэтому называется «Разведка Титова». И в этом году мы решили все-таки съездить, посмотреть, чем живет отряд, как это происходит. Непосредственно быть участниками этих событий. Гадәттә Чаллы отряды эзләнүләргә Санкт-Петербург шәһәре янына бара. 5 ел эчендә 400 солдат эзенә табылганнар, әмма аларның 10%-ның гына исемен ачыклап, туганнарын табып була. Челнинский отряд наш считается одним из сильнейших в России. Благодаря финансовой поддержке
Я скажу, значит, КБК. У нас получилось, мы вложили много денег в оборудование. И только благодаря оборудованию получается проводить какие-то всевозможные работы. Кассетная бомба «Вермахт», привезенная у нас с Республики Беларусь. Матбугат конференциясынан соң журналистлар үшін музей бойынша экскурсия ұйыштырылды. Конференция түгеллену белән эзләү отряды экспедицияга юлга кузгалды. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. 12 сентябрь көнне мөселманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Ул республикада ял көне. Бу көнне мәчетләрдә бәйрәм намазлары иртәнге 6 яртыда ук башланып китә. Автобуслар исә тагы да иртәрәк 4 сәгать 30 минутта ук йөри башлый. Җәмәгать транспорты проспектлардан халыкны дин йортларына алып киләчәк, шулай ук Корбан чалу урыннарына да алып барачак.